17 яшьлек Зей политехник колледжы студенты Кристина Уразайкина сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Начар гадәтләре юк, спортны үз итә. Ул профистайл волонтерлар хәрәкәте командасы әгъзасы буларак актив хәйрия эшчәнлеге алып бара. Без пенсионерларга, инвалидларга, балаларга һәм яшьләргә төрле чараларда булышабыз. Политехник колледжда социаль тискәре күренешләрне, хукук бузуларын кисәтү һәм сәламәт яшәү рәвешен формалаштыру яшүсмерләр арасында хукукый белемнәрне пропагандалау атналыгы старт алды. Колледжда 562 студент белем ала, алар алдында сайлаган һөнәр буенча укуларын уңышлы тәмамлау бурычы тора. Сегодня наглядно показали, какая альтернатива у нас есть в Заинском политехническом колледже. Атналык кысаларында узучы чаралар яшь буынга тәрбия чарасы, социаль тискәре күренешләргә альтернатива бар. Алар студентлар советы, студентлар хезмәт отряды, экология юнәлештәге эшчәнлек, волонтерлык хәрәкәте ди Александр Чапков. Шәһәрнең төрле ведомство хезмәткәрләре студентларга шикле кешеләр аеруча социаль челтәрләрдәге йогынтыга бирешмәскә чакырды. Выбрать можно любые направления. Районда шаныш телефоны бар, психологлар яшүсмерләр белән эшли, авыр хәлгә юлыксагыз, зурлар сезне беркайчан бәләдә калдырмый ди Елена Недашевина. Район шәһәрдә спорт һәм иҗади юнәлеш актив үсеш алып килә. Күңелеңә хуш килгән шөгыль табып, максатыңа ирешергә була. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.